Hayırlı erте isəmsiz hörmətli kollegalar, biz KFO-nun Filologiya һәм мәдәният тора багланышлар институтында шул исәптән Габдулла Тукай исемендәге Милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбендә 2024 елга кабул итү кампаниясын әзерләүгә һәм үткәрүгә багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Рәдиф Рифкат улы Җамалетдинов, Казан федераль университетының Филология һәм мәдәният тора багланышлар институты директоры, Шамил Мухаммедулы Садыков, Татмедиа акционерлар җәмгыяте генераль директоры, Данис Фәнис улы Шакиров, Бөтендөнья татар конгрессы милли советы рәисенең беренче урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе һәм Рамил Хамит улы Мирзахитов, Казан федераль университетының Филология һәм мәдәният тора багланышлар институты Габдулла Тукай исемендәге Милли мәгариф һәм мәдәниятның югары мәктәбе деканы. Рәдиф Рифкач, иң беренче булып сүзне сезгә бирәбез. Гомумән быелгы кабул итү кампаниясының үзенчәлекләре хакында сөйләп узсагыз иде. И если можно, сразу просим продублировать на русском языке тоже об особенностях приемной кампании нынешнего года. Хәерле көн, мөхтәрәм журналистлар, хезмәттәшләр. 20 июньдә инде һәр вакыттагыча безнең уку йортында кабул итү кампаниясы башланды. Бүгенге көндә инде безнең шактый гына илләрдән гариза тапшыручылар бар һәм үзебезнең Россия Федерациясыннан, Татарстаннан шактый гына балаларыбыз документлар тапшырды. Ни өчен чит илләр турында да аерым әйтәм. Без чит илләрдән балаларның документларын инде 2 ай элек башлап җибәрдек һәм бүгенге көндә безне шунысы куандыра. Инде 6-700 гариза безнең чит илләрдән дә керде. 20 июня традиционно стартовала приемная кампания 2024. В этом году мы работаем чуть в ином формате. Мы уже несколько месяцев назад начали прием документов у иностранцев. На сегодняшний день уже порядка 600-700 заявлений у нас имеются для поступления именно в наш институт, на наши программы от абитуриентов из других стран и дальнего, и ближнего зарубежья. Ну и с 20 июня, как мы уже отметили, документы сдают абитуриенты, окончившие образовательные организации в Российской Федерации. В Институт филологии и межкультурной коммуникации мы в этом году осуществляем прием на 48 образовательных программ, из них 30 это бакалаврские и 18 магистерских. На что я хотел бы еще обратить внимание. У нас в этом году есть определенные новшества, я их вкратце перечислю. Мы, во-первых, открываем ряд новых программ в области педагогического образования с учетом пожеланий, мнений родителей, школьников. Мы в этом году, в частности, в программе «Русский язык» добавили профиль иностранный китайский язык. У нас в предыдущие годы были программы в области педобразования «Русский» и «Английский язык». А в этом году русский и китайский язык, имеется вот такая программа, мы оставляем набор вот на эту программу. В части реализации программ в области иностранных языков тоже в программе иностранный и второй иностранный язык всегда первым у нас выступал английский язык, а в качестве второго языка у нас были европейские языки. Мы в этом году будем осуществлять набор и на программу английский и китайский языки. Но и есть еще определенные изменения. Как вы знаете, вместе совместно с нашим агентством Татмедиа, Всемирным конгрессом татар, мы 3-й год уже набираем на программы реклама и связь с общественностью. Если предыдущие годы у нас только был один профиль, это копирайтинг и бренд-коммуникации, а в этом году мы расширили перечень профилей, и по направлению рекламы и связи с общественностью у нас будут еще и новые профили. Это такие профили, как event-дизайн и выставочная деятельность, саунд-дизайн и продюсирование, этнодизайн и мода. Есть интерес у
абитуриентов, у детей. И мы совместно с нашими партнерами, коллегами договорились расширить вот таким образом перечень профилей данной программы. Также второй год мы осуществляем набор на программу «Издательское дело». Такой программы практически нет в нашей республике, в других вузах. Совместно с партнерами, о которых я говорил, мы будем оставлять набор на эту программу. И там тоже есть новые профили у нас. В частности, я хотел бы акцентировать внимание на профиле анимация и медиадизайн. Вот эти последние программы «Реклама и связь с общественностью», «Издательское дело» мы реализовываем при поддержке РАИСа нашей республики, правительства Республики Татарстан. Ежегодно для обучения на этих программах выделяются гранты. В частности, в прошлом году для поступающих на программу «Реклама и связь с общественностью» было выделено 20 мест, 20 грантов, и на программу «Издательское дело» также было выделено 20 мест, 20 грантов для наших обучающихся. В этом году тоже есть соответствующее поручение РАИСа нашей республики. Мы будем надеяться на то, что и в этом году будут получены соответствующие гранты. Соответственно, даже если на сайте нашего университета мы должны так писать, мы пишем о том, что прием только на внебюджетной основе, с учетом того, что выделяются гранты, будут, можно сказать, и бюджетные места, можно так сказать, потому что для обучающихся это будет такая поддержка, они будут обучаться на бесплатной основе. Хотел бы акцентировать еще на одной программе ваше внимание. Это программа в области филологии. Мы оставляем прием по профилям русский язык и литература, зарубежная филология, ну и, конечно, татарский язык, литература. Здесь, как вы знаете, на протяжении уже многих лет мы в партнерстве с нашим агентством Татмедиа, с Татаринформом, реализовываем еще профиль журналистика, куда стремится наша молодежь, которая хочет в последующем уже работать в системе национальной медиа. Программы в области билингвального и полилингвального образования тоже в этом году будут реализовываться. Об этом, наверное, более подробно расскажет Рамиль Хамитович. Я просто хочу напомнить о том, что это уникальный проект. Аналога такого проекта нет в Российской Федерации, где республика оплачивает за обучение студентов, поступивших на данные программы. Плюс к этому студенты, обучающиеся на дневной форме обучения, получают еще стипендию в размере 15 тысяч рублей. Более подробно об этом коллеги расскажут. Всего нам в этом году выделили 498 бюджетных мест. Из них 292 на бакалаврские программы и 206 на программы магистратуры. По сравнению с прошлым годом это на 31 место больше. В прошлом году нам было выделено 467 бюджетных мест. Но плюс к этому мы еще принимаем на внебюджетной основе. У нас получается ежегодно таким образом, где-то 1/3 это бюджетные места, на бюджетные места мы зачисляем, 2/3 это студенты, которые будут обучаться на внебюджетной основе. Это еще раз говорит о том, что наши программы востребованы, и они пользуются большим спросом. И я вначале об этом тоже говорил, наши программы востребованы не только в Татарстане, в Российской Федерации, они востребованы и далеко за пределами Российской Федерации. В Казани по количеству студентов иностранцев, в частности, по китайцам, мы занимаем первое место, это наш институт. У нас в настоящее время обучается около 800 студентов из Китая. И еще около 800 студентов у нас обучается из других стран мира. Всего в институте 5000 студентов обучается, из них 1/3 это студенты-иностранцы. В основном иностранцы изучают русский язык. Еще хотел бы отметить один момент. Мы на протяжении многих лет, начиная уже с малого школьного возраста,
работаем с одаренными детьми. И как результат, ежегодно мы принимаем высокобальников в наш институт. Если в прошлом году в университет было принято более 180 студентов-стабальников, из них 48 – это студенты, которые поступили к нам, студенты-стабальники. Я напоминаю о том, что у нас есть программа нашего ректора, проект нашего ректора, по программе ребятам, поступившим на наши программы, высокобальникам выплачивается единоразовая стипендия. Если абитуриент поступил на ту или иную программу со 100 баллами по одному предмету, получает разовую стипендию в размере 100 тысяч. Если у абитуриента 200 баллов, 200 тысяч. Если 300 баллов или победители, призеры олимпиад, они получают разовую стипендию в размере 200-300 тысяч соответственно. Я, пользуясь случаем, предоставленной возможности, обращаюсь к родителям, к абитуриентам. У нас созданы все необходимые условия для комфортного обучения, для занятий научной деятельностью, ну и реализации всех своих возможностей, способностей тоже созданы все необходимые условия. Біз сізні өзіміздің институтымызда күтіп қалабыз. Игътибарыңыз үшін рахмет. Рахмат, Редеф Евкатович. Одан коллегаларның сұраулары болса, алар берілер. Шамил Мухаммедович, менә шушы журналистлар кадрларын әзерләү хакында күбрәк сөйләп китсәгез иде. Гомумән алар күпме, ничәнче курста алар бүгенге көндә һәм яңадан безнең профессиягә чынында килүче яшьләр ни дәрәҗәдә? Хәерле көн, коллегалар. Безнең Редеф Евкатович белән 4 елдан артык башлап җибәргән бу эшне Татмеди белән бергәләп. Безнең зур ихтияҗ бүгенге көндә татар телендә эшләүче журналларда, мәгълүмат чараларында кадрлар кирәк. Татар телен камил рәвештә белгән, сөйләшә белгән, яза белгән татар балалар кирәк иде. 4 ел элек башлап җибәрдек бу экспериментны. Һәм мин әйтә алам сезгә, бу эксперимент бик уңышлы булып чыкты. Чыннан да бүгенге көндә менә 4 группа студентлар бар безнең бүгенге көндә. Булар инде күпчелек шушы групплардагы яшьләр безнең инде редакцияларда эшлиләр бүгенге көндә. Гомумән Татмедиядагы бөтен яңа килгән кадрларның күпчелеге менә шушы филология юнәлешеннән киләләр. Һәм мин әйтәсем килә, мин үзем дә журналистиканы бетергән кеше, журналистика белемен алган кеше. Менә мин бу студентларны күреп, аларга кызыгам дагы. Хәтта чөнки аларга безнең элеккеге журфакка аермалы буларак аларга тулы татар журналисты булып үсер өчен монда шартлар күбрәк. Чөнки беренчедән алар тел дөньясына чумалар һәм икенчесе монда татар мөхите бар. Бүгенге көндә бу институтта татар телендә театраль студиялар эшли, татар телендә телевизион студиялар эшли, татар теленең дөньядагы иң көчле белгечләре бу кафедраларда эшли. Иң төп билим ягыннан, фән ягыннан кадрлар монда тупланган татар телендә. Шуңа күрә татар журналистларын барлыкка китерү буенча бу бүгенге көндә иң зур мөмкинлекләр шушында инде. Һәм аның нәтиҗәсе дә бар. Бүгенге көндә журналистлар, бу юнәлешенә барган журналистлар, журналистиканы филология нигезендә өйрәнгән журналистлар бүгенге көндә эшлиләр Татмедиядә һәм уңышлы итеп эшлиләр. Мин шуңа күрә бөтен үзләренең татар журналистикасында, үзенең татар әдәбиятында, татар коммуникация өлкәсенә тавасы килгән кешеләргә тәкъдим итәм менә монда барырга. Иң мөһиме, монда 20 бюджет урыны бар бүгенге көндә. Татар телен камил белгән балалар, яхшы баллары булган балалар килә алалар, конкурс нигезендә керә алалар. Бик көчле состав, группаларда менә без берникадәр 4-5 ел элек борчыла идек. Татар балалары бетте, татар телен белгән балалар килми, татар балалары юк дип борчылайдыр. Менә монда эш башланып киткәч без күрәбез. Елдан ел яңа группалар көчлерәк тел ягыннан, камилрәк, махсус рәвештә теге сөйләшүче түгел, табигый рәвештә сөйләшүче татар телен белгән балалар киләләр. Һәм аларның безнең әле шуның нигезендә профессиягә өметебез, милләтебезнең яшәешенә өметебез зур. Аерым рәхмәт әйтәсем килә Редеф Евкатовичка. Әлбәттә, аның булышлыгы, аның инициативасы булмаса, бу эш барырга килә алмас иде. Дөрес әйбер булып чыкты бу филологлар арасыннан журналистларны әзерләү, тел камил булган балаларны журналистикага өйрәтү, бу дөрес юнәлеш. Һәм менә мин әйтә алам, Татмедиядә иң мөһиме бу балалар кирәк.
Бүгінгі татар журналистларына ихтияж зур Татмедиада, редакцияларда көтөбүз балаларына. Аларын иң мөһиме мында тілін генә өйрәнеп калмыйлар. Татмедиада практик үтәләр. Атна дәверендә һәм алар тулайым бер камил профессионаллар булып чыгалар. Рәхмәт. Ләйсән Наил, мөмкин булса мин дә берничә җөмлә өстәр идем. Безнең уңышыбызның асылы, миңа калса, Шамил Мөхәммәтович, хөрмәтле журналистлар, шунда без менә бу проект турында сөйләшә башлау белән Шамил Мөхәммәтович, аның командасы һәм журналистлар белән бергә утырып уку планын эшләдек. Ягъни уку планын бергә эшләдек. Ул гамәли пландагы уку планы, әлбәттә, иң беренче чиратта без теоретик белемне дә бирәбез, ләкин монда гамәли якка да без нык игътибарны бирәбез. Һәм мин тагын шунысын билгеләп үтәсем килә, без бүгенге көндә әлеге студентлар белән республикабызның иң алдынгы журналистлары эшли. Шул исәптән хәтта Шамил Мөхәммәтович үзенең тыгыз графигында мөмкинлек табып безнең студентлар белән эшли һәм аның командасындагы хезмәткәрләр, җитәкчеләр шулай ук һәр даим безнең балалар белән эшлиләр һәм атнаның бер көнен без тулысынча бушаттык. Редакция көне алар Татмедиага киләләр һәм рәхәтләнеп барлык редакцияларда булып чыктылар, таныштылар һәм үзләренә кызыклы булган юнәлешне сайлап, нигездә алга таба инде. Татмедиага түгел, бу балалар әле Татарстан телекомпаниясында, ТНВда, Ватан Татарстанда үтәләр. Бу гомумән Татмедиа белән чикләнми. Бүгенге көндә бу балаларның бөтен татар матбугат чараларына карьера төзергә, бөтен матбугат чараларына эшкә керергә мөмкинлек ача аларга. Мин шулай ук тагын форсаттан файдаланып, рәхмәтебезне җиткерәсем килә республика җитәкчелегенә дә һәм республика рәисе каршындагы туган телләрне үстерү комиссиясе, аның җитәкчесе, сез беләсез, Марат Готович Ахметов. Әлеге комиссия ярдәме белән без үзебезнең базабызны ныгыттык, махсус студия булдырдык, Дулкын дип атала әлеге студияның исеме, һәм балалар безнең бик рәхәтләнеп әлеге студияда бүгенге көндә яшиләр дип әйтергә мөмкин, чөнки журналистка камера да кирәк, фотоаппарат да кирәк, микрофон да кирәк, безнең аудио бүлмәбез бар, аудиолар языла торган, подкастлар языла торган бүлмәбез һәм җиһазларыбыз бар. Безнең видео төшерә торган бүлмәләребез бар, циклорамы бар. Буларның барысында без республика ярдәме белән һәм үзебезнең Татмедиа ярдәме, әлбәттә, университетыбыз җитәкчелеге ярдәме белән булдырдык һәм моның белән күпмедер күләмдә горурланабыз һәм әгәр дә без менә бу медиа сферага бигрәк тә аның милли юнәлешен ныгытуга үзебезнең өлешебезне кертә алабыз икән, без моңа бик шат булыр идек. Бу юнәлештә зур эш алып барда, әле тагын шунысын да әйтеп үтәсем килә, мин күпмедер күләмдә сөйләп үттем, журналистика юнәлеше генә түгел, без әле тагын реклама һәм җәмәгатьчелек белән эшләү, нәшрият эше дигән белгечлекләрне дә нәкъ менә Татмедиа белән бергә гамәлгә ашырабыз. Ләйсән Наиловна безнең әлеге балалар белән шулай ук эшли, без аңа да бик рәхмәтлебез. Балаларны җыю, туплау, аларга күпмедер күләмдә аңлату эшләре алып баруда, финанслау буенча да без бу яктан бик рәхмәтлебез безнең Бөтендөнья татар конгрессына әлеге эшчәнлек алар ярдәмендә һәм тыгыз элемтәдә алып барыла. Рәхмәт. Рәхмәт, Рәдифкач. Дәңиз әфәнде, сүз сезгә, гомумән читтәге татар балаларын ни рәвешле менә шушы белгечләргә тартасыз? Алар бүгенге көндә ничә төбәктән, ничә кеше заявка бирә ала? Гомумән аның менә шушы процедурасын аңлатып китсәгез иде. Хәерле көн, хөрмәтле хезмәттәшләр. Безнең Бөтендөнья татар конгрессының төп максаты, әлбәттә, Татарстаннан читтә булган безнең милләттәшләребезне, татар балаларын, сәләтле балаларны Татарстанга һәм Казанга тарту. Һәм менә без бик тыгыз хезмәттәшлектә беренче менә рәхмәтләрне әйтәсем килә минем Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният багланышлар институтына, Рәдифкач, сезгә, сезнең командагызга. Ни өчен? Менә әлеге балаларны, сәләтле балаларны Казанга тарту өчен без аларга мавыктыргыч һәм конкуренцияга сәләтле шәхесне тәрбияләүче уку йорты белән бер рәттән программаларны тәкъдим итәргә тиеш. Аның бик системалы, даими рәвештә, зөксез рәвештә алып барыла торган эшчәнлеге бар.
Ни өчен филология һәм мәдәниятара багланышлар институты Казан Федераль университетының? Беренчедән, әлеге уку йорты, әлеге институт безнең төбәкләрдә һәм чит илләрдә татар телен укыту һәм татар тарихын, мәдәниятен, төрле онлайн лекциялар, вебинарлар белән, методик әсбаплар белән тәэмин итүче безнең аерым һәрбер татар кешесенә һәм гомумән татар телен өйрәнергә теләүчеләргә аерым бер форсат тудыручы Каюм Насыйри исемендәге аерым фән-мәгариф институты эшләп килә. Ул бүгенге көндә 14 үзәк эшләп килә. Менә мин аны сезгә кыскача гына географиясын әйтеп китәм. 14-тендә. Ни өчен? Һәрбер җирлек бик уйлап эшләнелә. Һәрбер Каюм Насыйри институты үзәге эшләп килгән җирлек ул татар тарихы ярылып яткан һәм татар оясы булган җир. Әлбәттә, әлеге проект ул безнең Татарстан Республикасының туган телләрне һәм Татарстан Республикасында башка телләрне өйрәнү саклау дәүләт программасы кысаларында гамәлгә ашырыла. Андагы финанслар бүгенге көндә ул җитми. Мин сезгә шуны ук әйтәм. Шуңа күрә менә аннан да тыш үзенең мөмкинчелекләрен табып, һәм инде әлбәттә монда иң беренче чиратта без аерым Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка рәхмәтләрне җиткерәбез. Әлеге үзәкләр инде 14 ел дәвамында ачылып килә. Бүгенге көндә ул Мәскәү, Казакъстанның Астана, Санкт-Петербург, Кыргызстан Республикасының Бишкектә, Екатеринбург, Уфа, Пенза, Чабаксар, Ульян, Тубыл, Самара, Пермь краеның Бардасы, Үзбәкстанның Ташкенты, Азербайҗанның Баку республикалары. Менә монда әлеге Каюм Насыйри институты фән-мәгариф үзәге инде даими рәвештә, үзлексез рәвештә эшләп килә. Мин буларны ни өчен әйтәм? Чөнки менә монда укыган, монда тәрбияләнгән татар балаларын Казанга тарту җиңелрәк. Һәм ул билгеле бер системаны барлыкка китерә. Әлбәттә, безнең бүгенге көндә Казандагы югары уку йортларына укырга керү мөмкинчелекләре бар. Ләкин безнең төп мәгънә һәм без ул мәсьәләне аерым бөтен дөнья татар конгрессының Татарстанның эшлек хезмәттәшләре форумында яңгыраттык. Ул ихтыяҗның бар икәнлеген безнең милләттәшләр, татар оешмалары җитәкчеләре рәисе безгә җиткерде һәм аның боерыгы белән, аның карары белән менә инде без бүгенге көндә аерым менә филология һәм мәдәниятара багланышлар институтында да менә мин 4 аерым юнәлешне ассызыклыйсым килә. Ул әлбәттә иң беренчесе реклама һәм җәмәгатьчелек белән элемтә, копирайтинг һәм бренд коммуникацияләр нәшрият ише. Икенчесе педагогик белем, ике әзерлек профиле белән туган тел, татар теле һәм әдәбияты чит ил белән. Өченчесе гамәли филология, татар теле һәм әдәбияты журналистика ул турыда инде әйтелде. Һәм дүртенчесе полингваль белем бирү мөхитендә педагогик белем бирү. Демәк, менә шушы юнәлешләрдә без иң беренче чиратта татар теле һәм әдәбияты белгечлекләрен генә түгел. Мин һәрвакыт әйтеп киләм, монда сәясәтчеләр әзерләнә. Менә монда биредә аерым шуның нигезендә конкуренцияга сәләтле булган һәм аерым бер зур конкурслар аркылы бүгенге көндә ихтыяҗ бик зур. Әгәр дә безнең мәсәлән 20 плюс 20 урын бирелә икән ул белгечлекләргә, безнең төбәкләрдән килүче балалар арасында да конкурс уза. Беренчедән, ул ЕГЭның аерым бер парагы үтәлергә тиеш. Демәк, без баланы барыбер бу аерым бер портфолиосы карала һәм инде әлбәттә биредә укып чыкканнан соң мөмкинчелекләр һәм шартлар бик мавыктыргыч, бик затлы, зауыклы һәм аларның күбесе монда калырга тели. Безнең форсат әле менә шушы Каюм Насыйри үзәкләренә кире кайтып, андагы ул шушы милли тормышны оештырыр өчен аерым бер белгечләрне кире җибәрү. Һәм ул эш бүгенге көндә системалы рәвештә бара. Менә безгә еш кына әйтәләр, менә бүгенге көндә чынлыкта да ихтыяҗ тудыра алырлык, бүгенге көндә тартырлык дәрәҗәдә бу белгечлекләрне сез нинди уй-форсатлар белән тәкъдим иттегез дигән сорауга мин менә аерым Рәдифкач сезгә, сезнең командагызга әйтәсем килә. Чөнки менә бу җәмәгатьчелек белән элемтәне булдыру, копирайтинг, нәшрият эше, алар бүгенге көндә матбугат чараларында гына түгел. Алар гомумән бүгенге көндә татар баласына менә лаеклы хезмәт хакын алырлык, үзенең көнен профессиональ рәсми вазифаларын булдырырлык дәрәҗәдә оештырылган белгечләр. Шартлар чыннан да без менә һәрбер бүгенге көндә бик матур практика керттек.
һәрбер татар оешмаларының делегациялары Казанга килә икән. Без беренчеләрдән булып, аларның эш сәфәрләре программасына менә институтның эшчәнлеге белән таныштырабыз. Чөнки еш кына без үзебез дә никадәр шартлар тудырылганын күрсәтә алмыйбыз. Чөнки андагы безнең барлык менә дөньяның нинди генә читендә генә безнең үзәкләр һәм татар оешмалары эшләп килмәсен, анда алар белән онлайн коммуникация тудыра алырлык, интерактивны булдырырлык, жанлы рәвештә укытучыны тәкъдим итә алырлык, методик вебинарлар, семинарлар, онлайн конференциялар оештырырлык шартлар бар. Ул бүгенге көндә заманча, конкуренцияга сәләтле һәм без бүгенге көндә бик яхшы аңлыйбыз. Әгәр дә ул бүгенге көндә шушы белгечлеккә килеп, Казанда шушы заманча шартларда ул бала укый икән, ул инде әлбәттә аны укырга керү мөмкинчелеге дә, теләге дә арта. Ләкин монда иң беренче чиратта мин сәләтле балалар турында әйтәм. Менә әлеге белгечлекләр алар бүгенге көндә бик актуаль. Мәсәлән, 20 урын һәм 20 урын дигән вакытта 8-9 бала төбәктән укый икән, алар да сайланган балалар. Һәрбер теләүче монда әлбәттә керә алмый, шуны аңларга тиешбез. Монда Татарстан баласы да бар, монда Татарстаннан читтә яшәүче бала да бар, алар арасында да билгеле бер конкурс уза. Һәм шунсы белән дә без отабыз. Биредә татар теле һәм әдәбияты белгечлеге генә түгел. Без еш кына татар теленең саклануы һәм үстерүе турында әйткән вакытта, аны татар теле һәм әдәбияты белән генә чиклибез. Предметларны ана телендә укыту мәсьәләсе, конкуренцияга сәләтле шәхесне тәрбияләү мәсьәләсе, белгечлекләрне булдыру. Менә монда мин атап киткән һәрбер белгечлек, ул һәрбер ата-ана бүгенге көндә 21 гасырда үзенең баласын анарсын эшкә урнаштырырлык дәрәҗәдәге белгечләр бу. Менә шуның белән бу отышлы, бу уңышлы проект. Уңышлы булмаган булса, монда теләүчеләр саны да һәм Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов тарафыннан да бу хупланмаган булыр иде. Монда хуплау бар, бүгенге көндә аңлау бар. Хөкүмәтебез тарафыннан да Мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә дә. Һәм бу инде мин әйткән 14 ел элек төзелеп, менә Каюм Насыйри институты фән мәгариф үзәкләренең системалы эшчәнлек алып барыр өчен бер нигездә булып тора. Бу кыскача шул. Шулай форсаттан файдаланып, безнең бөтен дөнья татар конгрессы белән хезмәттәшлек турында беренче сүз әйтеп үтәсем килә. Чынлап та менә бу соңгы елларда гамәлгә ашырыла торган яңа программаларны без нәкъ менә бөтен дөнья татар конгрессы белән бергәләп киңәшләшеп башлап җибәрдек. Без шактый гына утырдык, уйландык. Татар теле әдәбияты, журналистика, татар теле әдәбияты, чит тел укытучысы. Бу программалар инде безнең шактый еллар дәвамында уңышлы эшләп килде, ләкин бу гына җитмәде дип санадык без. Безнең милләттәшләребез өчен аларга башка форматтарак, кызыклырак, бүгенге көндә яшьләрне кызыксындыра торганрак форматтагылары да кирәк дип таптык. Һәм менә реклама һәм җәмәгатьчелек белән элемтәләр белгечлегенә барып чыктык, нәшрият эше белгечлегенә барып чыктык. Бүгенге көндә безнең әлеге программаларда Россиянең барлык төбәкләреннән дә дип әйтерлек балалар килеп укый. Без үзебез дә шаккаттык көтмәгән идек, шул дәрәҗәдә кызыксыну булыр дип. Безнең башка программаларда да әлбәттә Россиянең башка төбәкләреннән дә килеп укучылар шактый. Ләкин бу программаларда аеруча илебезнең төрле төбәкләреннән килеп укыган балаларның саны күбрәк. Бу елда иншалла шулай булыр дип өметләнәбез. Һәм инде әлбәттә ел дәвамында без республикада да, Россия күләмендә дә, чит илләрдә дә профориентация эшен алып барабыз. Үзебезнең укытучылар көче белән, студентлар көче белән. Монда мин бөтен дөнья татар конгрессының аерым ролен һәм аерым өлешен ассызыклап үтәсем килә. Чөнки Данис Фәнисович та әйтте, алар үзләре кайсы гына төбәккә барсалар да һәм төрле төбәкләрдән республикабызга ел дәвамында бик күп безнең милләттәшләребез килә, төрле илләрдән һәм төрле төбәкләрдән. Аларның һәр кайсын дип әйтерлек, Данис Фәнисович, аның командасы, Васил Гаязович безгә институтка җибәрергә тырышалар һәм без әлбәттә очрашулар оештырабыз һәм үзебезнең шартларны, мөмкинлекләрне күрсәтәбез. Миңа калса, менә буларның барысы да безнең уңышыбызның
нигезендә ята, һичшиксез киләчәктә дә әлеге проектны үзебезнең бөтен дөнья татар конгрессы белән, мәгариф министрлыгы белән бергә, Татмедиа белән бергә дәвам итәрбез дип өметләнәм. Бик зур рәхмәт, Леонид Фәнисович. Шуңа инде мин өстәп әйтәсем килә, без иң беренче чиратта менә югары уку йортлары дигән вакытта Казан федераль университетының үзенең федераль статусы бар, һәм шул вакытта менә татар теле мөхитле югары уку йорты институты дигән вакытта без иң беренче чиратта филология һәм мәдәният-ара багланышлар институтын тәкъдим итәбез. Менә мин әйтеп узган белгечлекләр ул шушы эшчәнлекнең бер өлеше генә. Чөнки бүгенге көндә татар интеллигенциясын тәрбияләүче барлык иң сәләтле татар балаларын халыкара олимпиадалар аркылы, төрле фәнни-гамәли конференциялар аркылы, чаралар аркылы шүпләп алучы институт, ул менә Рәдиф Кач, алар һәрбер сәләтле бала белән үзен анарсын аерым бер татар дөньясында тирән изен калдырырлык баланы шәхес итеп күрәләр, һәм аларны бер кайда да Мәскәүгә дә, Петербургка да җибәрмичә, җибәртермәслек дәрәҗәдә шүпләп алып монда туплыйлар. Һәм безнең төбәкләрдән һәм чит илләрдән килгән балалар да шушы мөхиткә килеп эләккәннән соң иң беренче чиратта алар андагы шартларга карый. Җиһазландыру, ул психологик фактор, нәрсә генә әйтсәк тә, иң беренче чиратта ата-ана килгәннән соң белем бирү сыйфаты, дипломның статусы һәм инде әлбәттә җиһазландыру. Менә сез бүгенге көндә без аерым безнең делегацияларны йөрткән вакытта да беренче күрүчеләр алар шакката. Бик күбесе әлбәттә безнең Рәдиф Качның зирәклеге аркасында федераль бюджет тарафыннан да, безнең рәисебез Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның ярдәме белән дә, әлбәттә Казан федераль университетының җитәкчелеге тарафыннан да. Менә ул бүгенге көндә бик заманча, зауклы һәм мавыктыргыч. Чөнки татар теле әдәбиятын андый дәрәҗәдә һәм ул белгечлекләрне андый дәрәҗәдә өйрәтмисең икән, анда килүчеләр гомумән булмый. Бүгенге көндә ул ихтыяҗ бар. Шуңа күрә аерым рәхмәтләрне җиткерәбез. Рәхмәт, Рамил Хәмитович, менә татар теле бүлеге хакында да сөйләп китсәгез иде, ничә бала алар бүгенге көндә, ничәсе бюджет урыннарына кабул ителә, кайсы юнәлешләргә? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Габдулла Тукай исемендәге Милли мәгариф һәм мәдәният югары мәктәбендә гомумән кабул итү һәм укыту шартлы рәвештә генә менә 3 юнәлештә алып барыла. Аның беренче төп юнәлеше безнең югары мәктәпнең төп миссиясе дип әйтик инде, ул татар теле һәм әдәбияты юнәлешендәге белгечләр әзерләү. Һәм традицион рәвештә быел да башка елларда кебек 2 уку программасына, 2 юнәлешкә, менә татар теле әдәбияты буенча балалар кабул итәбез. Берсе аның филология, татар теле әдәбияты һәм журналистика, аның турында инде бүген сүз күп булды. Күп сөйләделәр. Шуңа күрә кыскача гына әйтеп китәм. Икенчесе ул татар теле әдәбияты укытучылары. Программа татар теле һәм әдәбияты һәм инглиз теле дип атала. Без шуңа күрә 2 белгечлек биреп чыгарабыз. Узган елда шулай иде ул, татар теле әдәбияты һәм инглиз теле. Менә бу 2 юнәлешкә дә Россия бюджеты тарафыннан 20-шәр бюджет урыны каралган. Ягъни берәр группа бюджет урынына филологиягә дә, татар теле әдәбияты укытучылары юнәлешенә дә студентлар кабул итәбез. Бу юнәлешләргә керер өчен рус теленнән бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре кирәк, җәмгыять белеменнән бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре кирәк һәм татар теленнән имтихан. Ул эшкә имтихан университетта узачак июльнең 2нче яртысында, һәм шуңда әйтеп китәргә кирәк, менә бу имтиханга әзерлек курслары да булачак 8нче июльдән 15нче июльгә кадәр. Һәм шушы әзерлек курслары беткәннән соң татар теленнән имтихан ул тест рәвешендә язмаша була. Шушы 3 имтихан нәтиҗәсендә шушы 2 группа кабул итәбез. Бу әйткәнемчә беренче юнәлеш булды. Татар теле әдәбияты белгечләрен әзерләү. Икенче зур юнәлеш менә 2018 елдан бирле алып барыла безнең Казан федераль университетында, ул 2 телле һәм күп телле укытучылар әзерләү юнәлеше. Ягъни билингваль һәм полилингваль укытучылар әзерләү. Бүгенге көндә безнең институтта 700-гә якын бала укый шушы юнәлеш, шушы программа нигезендә, проект нигезендә. Быел без 7 программага, 7 группага студентлар кабул итәчәкбез. Аның 6 программасы көндезге уку бүлегендә һәм 1 программасы читтән торып уку бүлегендә. Көндезге уку бүлегендә математика һәм физика укытучылары әзерләячәкбез. Математика һәм информатика укытучылары, тарих һәм җәмгыять белеме, башлангыч мәктәп укытучылары һәм инглиз теле, рус теле укытучылары һәм инглиз теле,
чит тел һәм икенче чит тел кебек юнәлешләргә группаларга студентлар җыячакбыз. Һәрберсенә 25-шәр максатчан әзерләү урыннары, ягъни республика бүлеп биргән урыннар бар. Менә бу юнәлешләргә документ тапшыру өчен һәр абитуриентның, һәр килгән баланың булырга тиеш договоры, теге яки бу мәктәп гимназияләр белән Татарстан Республикасында ул максатчан договор дип атала. Аны балалар үзләре кул куя, мәктәпләр дә бу договорларны беләләр, мәктәп җитәкчеләре кул куя. Шушы договор нигезендә алар безгә килеп керәләр, конкурс нәтиҗәсендә имтиханнар тап, егыларны алып киләләр, бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләрен. Һәм без аларны шушы 6 группага кабул итәчәкбез. Бу көндезге бүлектә. Һәм шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, инде Рәфикатчан әйтте дә, көндезге бүлектә укучылар безнең республикабызда шундый махсус булачак укытучыларны хәзерләү юнәлешендә стипендиялар булдырылган. Аена 15 мең күләмендә көндезге бүлектә укучылар менә шушы аена 15 мең күләмендә стипендия алып укыйлар. Дөрес, бу стипендияны алып укыр өчен өчлегә бирмәскә кирәк имтиханнарны. Беренче семестрдалар барсы да алалар бу стипендияны. Менә икенче семестрдан башлап без инде һәр семестрда карыйбыз имтихан нәтиҗәләрен. 4-легә генә бирсә дә ярый, 4-ле 5-легә бирсә дә ярый, 5-легә генә бирсә дә һәрберсе дә 15 мең стипендия алып укыйлар. Менә бүгенге көндә мен әйтеп киттем, 700-гә якын бала укый дип. Аларның 80-85% һәр сессия нәтиҗәләре сайын шушындый нәтиҗәләргә ирешәләр. Бер 15 төрле сессиядә төрлечә була. Кайбер сессиядә 15, кайбер сессиядә 20%. Кайбер имтиханнарны 3-легә бирәләр, яки кайбер зачетларны бирә алмыйлар, өстәмә сессия кылалар. Алар билгеле бу стипендияны ярты ел алмыйча торалар. Киләсе имтиханнар биргәнгә кадәр. Читтән торып уку бүлегендә билгеле стипендия юк. Менә быел читтән торып уку бүлегенә без башлангыч мәктәп укытучыларына бер группа җыябыз, 25 максатчан урын бар. Монда нигездә кабул итәбез педколледжны бетергән, педколледжны тәмамлаган балаларны, иншалла, Казан педколледжының шушы юнәлештәге балаларын. Менә бу безнең икенче юнәлеш, ягъни билингвал һәм полилингвал, ике телле һәм күп телле укытучылар хәзерләү. Югары мәктәптә 3нче юнәлеш бу сәнгать, реклама, нәшрият эше буенча белгечләр әзерләү. Быел, мәсәлән, 2 группа кабул итәбез Россия бюджетыннан. 20 бюджет урыны бар рәсем укытучысы һәм инглиз теле укытучысы группасына. Шулай 20 бюджет урыны бар музыка укытучысы һәм инглиз теле укытучысына. Менә булар безнең югары мәктәптә күптәннән әзерләнә торган юнәлешләр, һөнәрләр, музыка укытучылары һәм рәсем укытучылары. Әйткәнемчә, быел һәрберсенә 20-шәр бюджет урыны кирәк. Бу юнәлешләргә документ тапшыру өчен шулай ук рус теленнән бердән дәүләт имтиханы кирәк, җәмгыять белеменнән бердән дәүләт имтиханы кирәк, һәм алар музыка юнәлешенә баручылар. Музыкадан бездә имтихан тапшыралар, тагын бер өстәмә имтихан. Рәсем һәм чит тел укытучыларына баручылар рәсемнән тагын бер өстәмә имтихан тапшыралар бездә. Бу имтиханнар шулай ук июньнең 2нче яртысында аерым расписаниесе булачак, җыячакбыз. Һәм менә инде алдагы сөйләп китүчеләр дә әйтте аны, спикерлар да, реклама һәм җәмәгатьчелек белән элемтә, нәшрият эше кебек яңа юнәлешләр, соңгы бер 2-3 елда гына барлыкка килгән безнең юнәлешләр. Нәшрият эшендә безнең 2 профиль буенча мәгълүмати тирәлек дизайны һәм медиа дизайн һәм анимация дигән юнәлешләргә, профильләргә 2 группа җыячакбыз, һәм реклама һәм җәмәгатьчелек белән эшчәнлектә быел 4 профильгә студентлар җыячакбыз. Бу event дизайн һәм күргәзмә эшчәнлеге беренче профиль, sound дизайн һәм продюсерлык икенче профиль, этно дизайн һәм мод өлкәсендә бренд коммуникациялар өченче профиль һәм дүртенче профиль реклама дизайн һәм бренд коммуникациялар дип атала. Бу без инде ай сайын уздырып килдек ачык ишекләр көннәре, абитуриентлар белән бүгенге көндә элемтәләребез бар. Менә бу юнәлешләр, яңа юнәлешләр барысы да бүгенге яшьләрдә бик зур кызыксыну уяталар, алар белән бик кызыксыналар. Дөрес, безнең бу юнәлешләргә бюджет урыннары юк, ләкин инде бүген әйтеп киттек, нәшрият эшенә дә, реклама эшенә дә республикабыз безнең һәр елны, узган елда булды, 3нче елны булды, быел да булачак 20-шәр максатчан әзерләү урыннары. Бу безнең менә конгресс белән берлектә җыя торган урыннарыбыз. Менә кыскача кабул итү буенча бакалавриат юнәлешләренә шушлар, моннардан тыш әле безнең тагын 5 группага магистратурага кабул итәбез. Бүгенге көндә бакалавриатны тәмамлаган балаларны. Шулай ук монда филология һәм тюркология дигән юнәлешебез бар. Анда 14 бюджет урыны бар.
Булачак укытучылар, педагогик белем беру югары уку йортында һәм мәктәптә татар теле укыту дигән юнәлешебез бар. Югары һәм мәктәптә инглиз теле укыту дигән юнәлешебез бар. Яңарак юнәлешләр бар, арт-педагогик һәм цифрлы технологиялар дигән. Цифрлы белем беру практикасы һәм технологиялар дигән юнәлеш бар. Һәр юнәлешкә 14 бюджет урыны бар. Буңа саннар менә шулар, кабул итү программалар менә шулар. Тагын берничә сүз генә әйтеп үтәр идем, мөмкин булса. Беренчедән, хөрмәтле журналистлар, игътибар итсәгез иде бер моментка. Документларны без 25 июльгә хәтле кабул итәбез. Ләкин кайбер белгечлекләргә документлар бары тик 15 июльгә хәтле генә кабул итә. Бу нинди белгечлекләр? Бу безнең үзебезнең университет уздыра торган имтиханнар булган белгечлекләр. Аларның беренчесе филология, татар теле әдәбияты, журналистика. Икенчесе педагогик белем бирү, татар теле әдәбияты һәм чит тел. Монда безнең чөнки балалар татар теленнән имтихан тапшыралар. Үзебезнең университетта Рамил Хәйш әйтеп үтте. Ул имтиханнарны балалар 15 июльдән 25 июльгә хәтле тапшырачак. Шуңа күрә документларны 15 июльгә хәтле кабул итәбез. Шулай ук безнең музыка һәм инглиз теле, рәсем һәм инглиз теле дигән белгечлекләребез бар. Анда да безнең эчке имтиханнар каралган. Шуңа күрә әлеге белгечлекләргә дә документларны 15 июльгә хәтле генә кабул итәбез. Анда да 15 июльдән алып 25 июльгә хәтле үзебезнең университет уздыра торган имтиханнар булачак шуның белән бәйле. Икенче момент, Рамил Хәмич шулай ук әйтеп үтте, би һәм полилингваль программалар буенча уку укытуны оештыру. Мондагы программаларга укырга килгәндә һичшиксез килешү булырга тиеш. Формасы аның безнең сайтта эленгән. Без яңадан әгәр дә сораулар булса, шулай ук элемтәгә керергә, аңлатырга, я булмаса безгә институтка килсәләр, күрсәтербез, аңлатырбыз барысында. Ягъни әлеге программаларга килгәндә инде бала аңлап килергә тиеш. Укуны тәмамлагач, алар һичшиксез мәгариф системасында берничә ел дәвамында эшләргә тиеш булалар. Аннан соң мин сүзебезнең башында да әйткән идем. Кайбер программаларыбыз безнең Россия Федерациясыннан финансланмый. Шуңа күрә без үзебезнең сайтта аларны бюджеттан тыш укыту программалары буларак күрсәтәбез. Бу менә шушы реклама программалары белән бәйле һәм нәшрият эше программалары белән бәйле. Шулай ук менә бу билингваль программалар, алар шулай ук безнең бюджеттан тыш гамәлгә ашырылучы программалар булып бара. Ләкин без инде бу турыда бүген сөйләдек. Әлеге программаларга укырга кергәндә безнең республика балаларның укуын тулысынча үз өстенә ала. Шуңа күрә анда бюджет урыннары шулай ук бар дип ныгытып әйтә алабыз. Балалар куркмыйча әлеге программаларга да килсеннәр иде. Һәм тагын бер момент, артка без әнә соңгы өстәлгә буклетларыбызны куйдык. Чыкканда анда эш кисәктән тора ул буклетлар, шулай үзегез белән алып китә аласыз. Без сезгә бик рәхмәтлебез, чөнки инде ел дәвамында да сезнең белән тыгыз элемтәләрдә эшлибез һәм аерым рәхмәтебезне әлбәттә җиткерәсебез килә. Татар информ, Татмедиа агентлыгына, Ләйсән Наиловна сезгә менә шушындый мөмкинлекләр тудыруыгыз өчен һәм әле киләчәктә дә кабул итү кампаниясе барышында без сезнең белән элемтәдә булырбыз дип өметләнәбез. Тагын бер генә мәгълүмат, һәр көнне безнең институтыбызда безгә керергә теләгән, я булмаса безнең белгечлектәр белән кызыксынган әти-әниләргә, балаларга экскурсия оештырыла. Кемнәрнең кызыксынулары, сораулары бар, рәхим итегез, без сезнең белән турыдан-туры аралашуга да әзербез. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт Ясон, хөрмәтле коллегалар, безнең бик аз вакыт кала, поэтому буквально 1-2 вопроса, если есть, сорауларыгыз булса, рәхим итеп. Бик тәфсилләп сөйләделәр безнең спикерлар. Чынлыкта. Рәхим итеп. Береш сұрау рус тілінен. Где, я не до конца понял, где должны будут работать студенты, которые закончили по договору образования татароязычного. Это речь идет о программах билингвального и полилингвального образования. Они должны работать в системе общего образования нашей республики. В школах, средних специальных учебных заведениях
но они, ребята, уже должны до поступления определиться. Допустим, учатся в школе Адамнар, в комплексе Адамнар, приносят договор за подписью директора данного комплекса. Соответственно, после окончания вуза возвращается в Адамнар. Практики все Это о педагогах ребята идет речь. тоже проходят на базе той школы, куда они должны будут уже вернуться после окончания вуза. Я правильно понял? Ну да, это как по направлению получается. Да, учителя да. татарского языка и литературы, Татарского, например, да, математики, педагоги. истории, по какому направлению учится студент, по такому же предмету А возвращается. целевики в работать. остальных направлениях, Радиф Рифкатович, ну вот то, что вы перечислили, реклама и другие, там, где есть целевое образование, где они должны будут работать? Там они сами выбирают организации, куда будут трудоустраиваться. Уже студенты, обучаясь на втором курсе, практически многие трудоустраиваются и потом уже после окончания вуза продолжают там же работать. Там никаких ограничений и проблем нет. Реклама, Да. издательская деятельность. Микрофон Какие указывайте. требования? Фахриддин Мәгариф журналы. Рамил Хамитович, менің сізге сұрауым бар еді. Міне шеттен тұрып оқу бөлігінде бюджет орындар қаралғанмы сіздің быелны? Нәкъ менә безнең югары мәктәптә читтән тору уку бүлегенә бары тик бер генә группа кабул итәбез. Башлангыч мәктәп укытучылары. Анда бюджет урыннары юк, ләкин менә республика биргән урыннар бар. Килгән кешеләр үзләре түләми, республика түли. Алар бары бушка укыячаклар. Һәм нигездә әлеге программага безнең урта һөнәри белем бирү уку йортларын тәмамлаган балалар килә. Нигездә алар укыйлар һәм инде укуны тәмамлагач алар ике телдә укыта алырлык дәрәҗәгә җитәләр. Аларга бернинди дә мәҗбүри шартлар юк. Үзләре теләгән уку йортларында, үзләре теләгән оешмаларда эшли алачак. Читтән торып укучылар турында сүз бара бу очракта. Көндезге бүлектә килешү белән һәм билгеле бер оешмага барып эшләргә тиеш булалар. Читтән торып укучылар аларның укуы өчен республика түли. Инде алга таба эш урыннарын алар үзләре сайлыйлар. Без тагын бер моментка игътибарны җәлеп итәсебез килә, рәхмәт әйтәсебез килә үзебезнең республикабызның мәгариф һәм фән министрлыгына. Менә бу программаларны, билингваль, полилингваль программаларны, реклама белән бәйле программаларны гамәлгә ашыруда безгә республикабызның мәгариф министрлыгы бик нык ярдәм итә. Беренчедән безнең стипендиялар, укыган өчен акчаларны түләү мәгариф министрлыгы аша бара. Икенчедән, алар безнең балалар белән һәр даим очрашып торалар. Министр үзе Юсуф Гәрәевич Хәдиуллин, министр урынбасарлары, департамент җитәкчеләре безнең студентлар белән бик еш очрашалар. Һәр вакыт элемтәдә торалар. Аларга без шулай бик рәхмәтлебез. Әйтеп кенә бетерсем ки, реклама һәм җәмәгатьчелек белән элемтәләр, копирайтинг һәм бренд коммуникация дигән юнәлешкә Россия Федерациясеннән бүлеп бирелгән 25 кешене бюджетка кабул итәбез читтән тору уку бүлегендә. Быел. Яхшы, рәхмәт сезгә бик. Хөрмәтле коллегалар, без тәмамлыйбыз, чөнки безнең һәр сәгать 11-дә тагын бер матбугат очрашуы булачак. Уңышлар, балалар күбрәк килсен һәм көчле булсыннар дигән теләктә калабыз. Аннары инде кабул итү кампаниясе төгәлләнгәннән соң без яңадан үзебезгә кунакка китәбез инде. Ничә бала 100% керәчәк дигән сорауга җавап белән шуңа күрә хәерле имин көннәр барчагызга да күрешкәнчә кадәр. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Арттагы буклетларны алыгыз, зинһар, өчен куластыгызда